MTV. Hayırlı ki şabiler, apalar, ebiler, babaylar, eniler, singiller, kurşular, tuğanlar, dostlar, kardeşler, milletteşler. Sizni Tat Mustafa kanalından selamlayayım. Min Rifat Zaripov. Hem benim yeneşemde, benim yakın dostum, siz yaratkan, biz hürmet etken super popper DJ Ayon. Ayon ornunda min mında oyuncularımız da biri de demek jırlağı ki tapşırın başlap jiberemiz. Endi biz tapşırını tanışudan başlayık hele. Bizning birinchi oyunchimiz yılmayıp matur ettirip matur kiyinip kelgan o'tiruvchi oyunchimiz Fanis Yaxin. Fanis Yaxin, Башкортстан Республикасы Илеш районыннан өйләнгән, 2 улы бар. Хыялы, тормышта үзеннән соң эз калдыру. Балык тотарга ярата, кеше үтенеченә юк дип әйтә белми. Фотога төшәргә яратмый. Кечкенәдән урындыкка басып, конфет биреп җырлатканнар үзен. Девизы: якты киләчәккә юл ачыр өчен үткәннәрнең юлын ябарга кирәк. Мен инде һәрбер уенчыга да үземнең берәр генә сорауларымны биреп аралашып алырбыз. Фәнис, сиңа шундый сорау, синең анкетаны карадым да шундый сорау бирәсе килә. Фотолар төшерергә бик яратмыйм дигәнсең. Ни өчен, ни сәбәпле сөйләп кит әле. Ни өчен дигәннән аны былай да күрергә була. Минем күз кысык берәверемдә күренми фотога төшкәндә. Бу шуның өчен генә. Шуның өчен генә. Син үзең төшерергә яратмыйсың, былай төшертергә яратасың. Былай төшертергә яратам. Шушындай шат күңелле уенчыларыбызны мин һәр вакытта кыла җәеп каршылам. Фәнис, уңышлар сиңа. Күчәбез икенче уенчыбызга. Икенче уенчыбыз безнең Алина Файзуллина. Алина Файзуллина кияүдә түгел, хыялы зур сәхнәләрдә җырлау, кул эшләре белән шөгыльләнергә, шигырьләр язарга ярата. Балалар бакчасында җырлый башлаган һәм хәзер үзен кечкенә йолдыз дип саный. Якыннарым янәшәмдә булса, бер нәрсәдән дә курыкмыйм ди ул. Кумирлары Әлфия Афзалова һәм Сирина Зәйнетдинова. Алина, сиңа да сорау бирәм. Синең анкетада үзеңне йолдыз дип саныйм дигәнсең. Менә шуның турында сөйләп уз әле, тыңлыйк әле, йолдызлар ничегрәк, ниндирәк була икән алар? Минем уйлавымча, бу җир йөзендә һәрбер кеше үзе бер кечкенә йолдыз, һәм ул йолдызның балкуы киләчәге һәр кешенең үзеннән торадыр минемчә. Ай, молодец, нинди акыллы кешенең җавабы да акыллы бит аның. Молодец, Алина, йолдыз булып янырга, балкырга насыйп булсын сиңа. Һәм күчәбез өченче уенчыбыз безнең Альберт Мөсәвиров. Альберт Мөсәвиров, Шаран районы Юмадыбашева авылыннан. Җырларга һәм бии белмәсә дә биергә ярата. Бала чактан җыр һәм матайлар белән кызыксына. Хыялы халык артисты булу. Альберт әти-әнисеннән үрнәк ала һәм кешеләр белән аралашырга ярата. Буш вакытта төрле мәҗлесләр алып бара. Альберт, син матайларда бик йөрергә яратам дигәнсең. Ничә яшьтән бирле кызыксынасың? Ничә яшьтә йөри башладың? Юл фаҗигаларына эләккәнең юкмы, андый хәлләр булганы юкмы? 3-нче классны бетергәч, беренче матай бейде, Минский матай, Ах, әйбәт мотоцикл ул. шәп кавына торган главный. Шуардан соң инде йөрдем инде кашып гаилардан. Эләккән булмадымы? Юк, куып тотмадылар. Куып тотканым. Егылганың да булмадымы? Алары булды инде, без Алары этого никак. Ансы шулай. Ну, иң мөһиме сау сәламәт исән-имин калгансың. Аллага шөкер. Шулай булсын, киләчәктә дә матайларың да булып торсын, вертолетларыңа кадәр булсын, ап итәргә генә язмасын. Алла бирсә шулай. Уңышлар юлдаш булсын. Һәм танышуны дәвам итеп күчәбез 4нче уенчыбызга. Эльвира Гарафетдинова. Эльвира Гарафетдинова, Биектау кызы, студент, Әүхәдиев исемдәге музыка көллиятендә белем ала. Бала чактан бирле җырчы булырга тели. Әти-әнисеннән үрнәк ала, девизы бер кайчан бирешмәскә һәм һәр чак алга барырга.
Эльвира, һәрбер кешенең үзенең максаты, үзенең теләге, үзенең хыялы була. Менә синең дә бу тормышта нинди дә булса хыялың бардыр. Шуның турында безнең белән дә уртаклашып кит әле. Минем хыялым, әти-әниләрем, якын кешеләрем һәр чакта янымда булуын телим. Ай, менә бит нинди акыллы. Бу хәтта теләк кебек тә кабул итәбез без моны. Хыял да, теләк тә. Шуннан да барыбызга да теләгән теләкләребезгә ирешергә насыйп булсын. Барыгызга да җиңүләр телим. Шулай итеп, җырлау китап шыруын башлап җибәрәбез. Беренче тур. Беренче тур инде ул дуслар, бик җиңел дип тә әйтеп була, бик катлаулырак дип тә әйтеп була. Ну, сезнең өчен җиңел, миңа гына катлаулы. Чөнки бу беренче турда мин үземне сынап караячакмын. Артта экранда төрле шәхесләр, төрле артистлар пәйда булачак. Сез белгән, сез таныган артистлар чыгачак. Инде танысагыз, кулны гына күтәрәсез дә. Җырчы икән, берәр җырын җырлыйсыз, ничек тә булса аңлатырга кирәк була. Шагыйрь икән, шигырын белсәгез, шигырын сөйлисез. Кайсы яктан, кем ул, ничек ул, исем, фамилиясын гына әйтәсе түгел. Сез аңлату буенча мин кешене, артистны таныйм икән, исем, фамилиясын әйтәм, сезгә 10 балл була. Аңлашылды бит әйме? Бик әйбәт. Компьютер карыйбыз, бирәбез экранга беренче шәхесебезне. Ага. Мин дә кышлар нәселеннән ашкынам туган илгә, сихри тарту кеше булган, сөекле туган илгә. Лилия Хайруллина. Шулмы? Шул? 10 балл алайсың сиңа. Менә бит җырлап та бирделәр, җавабын да дөрес алдык. Күчәбез икенчесенә. Ага, иң беренче кул. Давай деп, Фәнис синнән булды. Три мушкетера киносыннан мыйыклы главный рольда уйнаган зеленоглазые такси дип та җырлый әле ул. Тагын нишли? Әйтәле, кызык синең белән. Минем бер дә гөләс килми әле. Әле көлеп Ул һәр туйды. вакыт эшләпә киеп йөри. Мыегы бар. Аңладым. Интектиреп утырмыйм. Боярский. Точно. Шулмы? 10 балл сиңа алайса. Сиңа да 10 балл. Миңа 10 балл. Миңа 10 балл булса мин җиңеп чыгам, шуңа күрә бу үзеңнеке үзеңә калсын. Күчәбез 3нче шәхескә. Бу елны бик тә популяр җырчы, алдагы елны бик тә популяр җырчыга әйләнде. Үтсә дә еллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Аңладың бит инде. Аңладың бит инде. Әйт инде, 10 баллны бир инде. Әнвәр Нургалиев. Әнвәр Нургалиев. Дөрес. Әнвәр Нургалиев. Башкортстанның атказанган артисты. Әнвәр, сәлам. Күчәбез чираттагы шәхескә. Бу урыс эстрадасының тоже бик популяр җырчысы. Исем фамилиясын беләм. Менә аны миңа белергә кирәк бит. Исемнәре бер үк менә Дима Билан белән. Дима Билан белән. Дима алайса Билан? Юк. Аның дусты Сергей Лазарев. Әйе, Шулмы? шул. Менә бит. О, конечно. Молодцы. Эх, Эльвира, шунда бер генә җавап бирсәң дә сиңа да бирәдер балларны. Беренче тур тәмам, күчәбез икенчесенә. Ура! Егетләр, кызлар, нәкъ шушы вакытта шулай ук бергәләшеп, дөрес иттереп, матур иттереп җавапларны биреп, икенче турга да кирип чыгык әле сезнең белән бергәләшеп. Инде монда чыннан да җырлау киноның төп максаты сезне җыр-моң өлкәсендә сынау. Инде татар эстрадасы, татар җырлары белән кызыксынып торгач, һәрберегезгә өчәр көй уйнатабыз. Сезгә бары тик җырны тыңларга, җырның исемен һәм башкаручысының исемен генә әйтергә кирәк. Әгәр дөрес тулы җавап була икән, шулай ук һәрберегезгә 10 балл бирелә. Фәнис, синнән башлыйбыз. Бисмилlah. Молодец. Тыңлыйбыз беренче җырны. Салават Фатхетдинов, Салкын чай. Точнымы? Точно, әле җырлап та күрсәтмәкче. Давай җырлап карыйбыз хәзер бергәләп. Киттек. Шулай узармы гел сине генә көтеп, ялгызым
Üstel yanında sunan şeyler için. Salavat abinin jırlaарын yaratıp jırlайсың, тыңлайсың. Yaratıp jırlayım, yaratıp tыңlayım. Молодец, молодец, молодец. Salavat abi da şatlanıp қуанып отырадыр ишетіп. Тыңлайбыз икенші жырны. Резида Шарафиева. Sen benim nersem? Бәхетім. Молодец! Молодец! Жырлайбыз біргелеп. Сені менің бәхеттің, сын деймі әліге сын түгел. Көңілім дүрінде, қиялым көгерде, яқты йылдызым сен түгел. Молодцы, молодцы. Сіз де жырлап отырыңыз, біргелешіп жырлап отырайық. Тыңлайбыз үшіншісін. İlham abi Şakirov repertuarından Ay Bılbılım. Ay Bılbılım. İlham abi Şakirov'ның репертуарында. Мен аның репертуарынан гына беләм бу җырны. Аның башкаруында гына, башка кешеләр ишеткәнем юк. Бу җыр үзе нинди җыр ул? Ay Bılbılım татар халык җыры. Молодец! Афарин! Утыр бишле дип әйтәсе килә сиңа. Рәхмәт. Молодец! Җырлыйбыз бергәләшеп. Ay Bılbılım, Ağrı'nın kamışı, bayrağına tur işitire, sanıdığı aşılar tavışı. Bek zor rәхмәт! Рәхмәт, рәхмәт дибез. Күчәбез. Кәефләр ничек? Аллаһка шөкер. Әйбәт кенәме? Ярар, Аллага шөкер булгач әйбәт инде. Жыр моң өлкәсендә сине дә насылап карыйк әле. Ниндирәк җаваплар, барсына да тулы җаваплар бирсәң, унар бал белә күмәбез. Тыңлыйбыз. Dağlama yalığız, qalırdan bizni yazmış bəxət izləb yaraqlarına. Dostlar, Kitkəndə Ялгыш. Кем җырлый? Gitarist инде. Кем? Гитара белән җырлый. Гитара белән җырлый, әйе. Авторы шулай. Җырчысы кем? Жырын дөрес әйткән идең бит инде. Менә тыңлыйк әле бергәләшеп, җырлап алабыз. Ишеткәнең бар име? Барыя, но икенче кешенең Әйе, дөрес әйтәсең. Аның авторы Наил Табанаков бу җырны язган, башкара Зәйнәп апа Фәрхетдинова. Ну, мин җырны дөрес әйткәнең өчен булса да 5 балл куям инде сиңа, яме? Ачуламыйсың әллә? Юк, кешеләр. Ярар, алайса 5 балл синеке. Тыңлыйбыз Шираттагы җырны. Кызганычка каршы булсын, белмим. Белмисең? Ишеткәнең юк. Бер егет башкара бу җырны. Әллә минем сиңа шундый булышасы килә. Бәрәңге районыннан, Мари-Эл республикасыннан. Яшь өметле, талантлы җырчы егет. Яшәтәсе килә әнкәйләрне. Ришат Фазли Әхмәтовның җыры иде бу. Бергәләп җырлыйк әле. Әрдәм итте әнкәйне балар, упкыннарны кичкән чагында, кадерләрен белеп яшигән, әнкәйләрнең исән чагында. Молодец, Ришат.
Дөресендә белгән булганмын икән. Білген болғансың әйме? Менә бит жырында исемен дә әйткән идем инде. Жырчысының исемен әйткән булсаң да 5 бал куя торыйм. Ярар, чираттагысын тыңлап узыйк әле. Татар халык жыры бу. Ну әйт инде, пожалуйста. Миңа авырраклар чыкты шул. Аумый торганнары бу, аумыйлар булар, мен тутып торамаларны. Жавап? Птичку жалко. Шунда йылдызлар кырында торам, ну жавабымды әйткән булсаң бит инде. Тыңлыйк әле, бергәләп. Әнә шул сүзең, яратам үзең. Әнә шул сүзең, яратам үзең. Айдар Галимовның татар халык жыры инде, Айдар абый Галимов башкара. Искәрең барымы? Ну ярар, бер шылмы әле алда тагын безнең чиратта уеннар була. Эфирда жырлауы китапшыру дуслар, без егетләрне, кызларны жырмың өлкәсендә сынауны дәвам итеп, күчәбез, киләбез Альберт достым янына. Ничек кайфлар хәлләр? Күтәренке инде һәр чак. Шулай булсын, ай, молодец, шулай булганда гына рәхәттә инде. Тыңлыйк әле жырларны, дөрес җаваплар алыйк, балларны да алыйк, утып та чыгыйк, әйме? Тыңлыйбыз. Менә искә төшеп үтмәй инде. Барып шундый яратам дип тә җырлап нитеп ала. Ну, искә төшеп үтмәй. Айон. Әйдә, искә төшереп узыйк. Килмә дип шакырам. Ярган ушакларга үзем сулар сибәм, үзем җылысына тартылам. Син дөрес әйтәсең, элегрәк дигәне без инде бер 10 еллар элек инде бәлки бик популяр иде бу җыр. Хәтта әле хәзер дә популярлыгын югалтмаган җырларыбызның берсе ул Гөлнара Тимерҗанова "Мәхәббәт ялкыны" дип атала. Тыңлыйбыз, чираттагысын. Монсын беренче тапкыр ишетәм. Мин синнән мондай җавап көтмәгән идем. Мен инде әйтерсең дә аның кебек җырлап та китәргә әзер итеп баскан идем бит инде аякларны анык шикелле куйган идем. Белмим. Татарстанның атказанган артисты, Балташ районыннан. Раяз Фасихов булсын. Җырның исеме? Белмим. Белмим дигән җыр җырламый инде ул җырның исеме бар. Нәрсәләр очты ди? Тезелешеп. Кырказлары мынзыр. Или акчалар уштымы? Нәрсәләр ушканын белмим, но мен сиңа 10 бал да бирә алмыйм. Бүтәнәй балсыз да калдыра алмыйм. 5 кенә бал бирсәм ачуланмыйсыңмы? Юк. Всё нормально алайса. Аюн, куй, җырлыйбыз. Аңнары түгел ушкан кырказлар, язлар җиткәч киләләр. Тик яшьлекне алып кайтмас казлар, кайтырышы узмый Молодец. Менә бит бергә бердәмлектә көчлеләр, әйме, бергә булгач җырып чыгабыз Алла берсә. Әйдә, чираттагысына тыңлыйбыз да, монысын белмәсәң, икеле куям. Мана инде өстәл артында яраталар җырларга күбәләгем, түгәрәгем татар халык җыры. Молодец, Афарин.
Üstel артында булмасак та жырлау тапшыруында булса да бергәләшеп жырлап алыйк әле. Күбәләк. Sağırganda kübelegen tügeregen Asıl kışım sandık açıp Tırlar jiberem iken Әлбәттә жырлап җибәрми мөмкин түгел, чөнки без жырлау тапшыруында жырлыйбыз да, уйныйбыз да, көләбез дә, шаярабыз да һәм күчәбез. 4нче уенчыбыз сезнең янга киләбез. Борчылып утырасың ахыры. Юкмы? Борчылмасаң алайса тыңлыйбыз инде җырларны һәм җавап та алабыз. Киттек. Бала, Гүзел Уразова, Әйе? балаларым. Дөрес, Гүзел Уразова, балаларым. Бергәләшеп җырлыйк әле. Худайымның бүләге ул сөеп туймас газиз балалар яратылып яши бик бәхетле ата-аналар. Менә уже 10 бал. Әле икенчесенә дә җавап бирсәң 20 бал була. Тыңлыйбыз икенчесен. Татарстан кнәсенең Energizer'ы. Мәңге батарей утырмый торган җырчы егет. Җавап 2, 3. Ну син вообще инде. Әйдә тыңлыйк әле. Al nefis күңелеңә сал Мине тисеңә дигән ихлас исләрем Кал, сөю диңгезендә калды да безне ыфыкта бәхет көннәре Мунир Рахмаев, неужели белмисең? Ярар, борчылырга урын юк. Әле бит чиратта 3нче җыр көтә безне. Тыңлыйбыз. Әдәр халык җыры. Керәшеннәр халык җыры дип истәсәк тә бик урынлы. Менә шушындый, алар кура минем костюмда туры килеп тора икән. Алар шушындый костюмнардан чыгып җырлыйлар. Нинди җыр әйт? Айон куй әле. Бергә җырлыйбыз. Күзеңдә кара синең Мине күзеңә карасаң Йөрәгем яна минем Алма бакчасының юлы тәрәзәләргә тулы Әллә сиңа бирелгәнме бөтен дөньяның нуры Айон, молодец. Ишеткән барымы? Булса молодец, ишеткәнем булганга булса да молодец дибез, но бал куя алмыйбыз инде. Дуслар, ниһаять икенче турында бергәләшеп йөреп чыктык. Хәзер инде Аллага тапшырып 3нче турга да кирип карыйбыз. Кәефләр әйбәт, уйнап торабыз, көлеп торабыз, биеп торабыз дуслар 3нче турда, чөнки шунсыз булмый. Хәзер инде янәдән экранга әйләнеп кайтабыз. Экран инде мин дә күрәм, сез дә күрәчәксез. Хәзер башваткычлар чыга, төрле биремнәр булачак Алла бирсә. Мин сезгә уйлар өчен ни бары 30 гына секунд вакыт бирәм. Карыйбыз, ребусларны шишәбез, җавапны әйтәбез дә 10 балны алабыз да. Беренче сорау. Сезгә күренсен өчен әз генә читкәрәк әйтеп басам, экранга карыйбыз. Хәзер сезнең логикагызны тикшерәбез. Экранда барлыкка киләчәк 3 сурәтне нәрсә берләштерә икәнен ачыкларга кирәк. Карыйбыз. Әлбәттә. Наблюдение. Наблюдениенең татарчасы. Ну, карау. Күзәтү. Дөрес, күзәтү, карау. Икенче бирем танылган клиптан кадр яшырылган. Сезгә җырның исемен һәм башкаручысын әйтергә кирәк. Кул күтәреп җавап бирәбез. Эльмира Нагыймова, әтием.
Dürüst cevap. İlmerin ağabey ettiğini belki kızı kaçırdı. Nan klip buldu. Şulay yok 3 suret. Onlarını nerse birleştireyken cevap sizden işte biz. Aha. Уянчык, балашак, сабый. Бәләкәй. Sen biz padrat düzüp gidersin. Pulemyottan atkan şekilli varsın da ite dürüst. Oyunşık. Ekranda soňgy birim. Şulay yok suretlerini nerse birleştireykenin tabarga gerek. Qarıyız dostlar. Albertin birinci kol senden buldu. Простоквашино инде. No şol. Почтальон. Барсы да шул нейден мультфильмнан. Дырыс. Троиз. Простоквашино мультфильмиnden buldu bay. Dürüst Albert. Молодец. Onun balını sana berip koyabız. Şulay aytıp dostlar indi tulu cevaplar aldık. Barıgızga da rahmet ederiz. Mene şuşun bilen bizning 3-nji turubuz tamam. Endi hazır eng rahat tur 4-nji turga koşabız. 4-nji tur dostlar. Min oturup yalaytıp kire tıraşakmın. Hem jigitlerimiz, kızlarımız özlerinin eng matur jırlарын sizlerge hem bizlerge bölek iterler. Feniz Duskay şakırıp çıkarayım hali seni. Çık hali. Кәркәле авылы пайда биік тау итәгендә тауларында сағынып қайтам шитләргә китәмен дә Кәркәле таулар биік булса да миник туған җирнең сөйгән ярының достарының қадірін білик Кәркәле Tağlar büyük bolsa da minik Hey tuğan jirning suygan yarının Dostlarının qadrin bilik Kərkəli avılın şıqqaş Onğa gitken yollar var Sizning көңілдән илер бар Bizdə sağış mыңlar var Kərkəli tağlar Büyük bolsa da minik Tuğan jirning suygan yarının Dostlarının qadrin bilik Kərkəli tağlar büyük bolsa da minik Hey tuğan jirning suygan yarının Dostlarının qadrin bilik Kərkələnin şişmələri şiltirəb ağam ikən Şiltirəb ağsın şişmələri ilgə iminlik diləb Kərkəli tağlar büyük bolsa da minik Tuğan jirning suygan yarının dostlarının qadrin bilik Kərkəli Tağlar büyük bolsa da minik Hey tuğan jirning suygan yarının Dostlarının qadrin bilik Hey Kərkəli tağlar büyük bolsa da minik Hey tuğan jirning suygan yarının Dostlarının qadrin bilik Kərkəli tağlar büyük bolsa da minik Hey tuğan jirning suygan yarının Dostlarının qadrin bilik Tuğan jirning suygan yarının Dostlarının qadrin bilik Tuğan jirning suygan yarının Dostlarının qadrin bilik Aferin. Zor rahmet. Dostlarının, tuğanlarının her birisinin qadrin bilip yaşayık. Aferin.
Бик зур рәхмәт шушындый матур Киркәле тауларына алып менеп киткәнеңә, тауларны күрсәтеп төшкәнеңә. Менә шушы биеклектән ничә баллар килеп ирешер микән безгә? Карыйбыз экранга. 85 балл. Рахмәт. Әйбәт бит. 85 балл. Алина, рәхим ит әле, чык әле. Bir qaradım gözlerine, igenişe yüzlerine. Bir qaradım gözlerine, igenişe yüzlerine. Bir qaravda məxəbətle görünedin gözlerime. Bir qaravda məxəbətle görünedin gözlerime. Zəngər kulinin sıvı salqın, salqın dilənigə görə. Zəngər kulinin sıvı salqın, salqın dilənigə görə. Xiş hislərimdən çıxmıysan, üzülüb süygənigə görə. Xiş hislərimdən çıxmıysan, üzülüb süygənigə görə. Bolu bolu bulsam bakşalarda bir ağaç sayılar idim. Bolu bolu bulsam bakşalarda bir ağaç sayılar idim. Şul ağaçta sinem akıdap irideki sayırar idim. Şul ağaçta sinem akıdap irideki sayırar idim. Sarı matur, sarı matur, sarı matur sayılasam. Sarı matur, sarı matur, sarı matur sayılasam. Elle koyulardan tanırman, kuşları bulup sayrasam. Elle koyulardan tanırman, kuşları bulup sayrasam. Elle koyulardan tanırman, kuşları bulup sayrasam. Aferin Alina, молодец. Бик зур рәхмәт. Шыннан да юкка гына йолдыз дип әйтмәгәнсең икән. Шыннан да йолдыз булырлык сәләтең бар, талантың бар. Җырлап торасың, янып торасың, биеп торасың. Молодец. Һәм инде игътибар экранга. Менә бу безне биетер микән? 88 балл. Bir кашанда төгәлләнми торган, бетмәс, төгәлмәс баллар сиңа булды. Һәм шулай итеп җырлауга тапшыруны дәвам итәбез. Альберт Тусны да шакырып чыгарыйк әле. Аның да безгә әзерләп килгән җырлары бар. Bir birilgen gümür kabatlanmay, ötkənlərgə qaydı var mikən. Яшьлекләрне üzülüp sağını sakta, bir sağını özü zar ikən. Akan sular kebek gümür uza, artta kala яшьлек yılları. Barıp gelir idik bir mizgilge, yok şulanın qaytır yolları. Akan sular kebek gümür uza, artta kala яшьлек yılları. Barıp gelir idik bir mizgilge,
Yok şulanı qaytır yolları Yanımızda dostlar bulğan şaqta Quyğan ümitlerini aqlıybız Bu qatalı turmuş yollarında Avınsaq da alığa atılıybız Akan sular kebek ömür uza Arta qala yaşlık yılları Barıp gelir idek bir mizgilge Yok şulanın qaytır yolları Akan sular kebek ömür uza Arta qala yaşlık yılları Barıp gelir idek bir mizgilge Yok şulanın qaytır yolları Hey! Nişegine yıllar uzıp barısa yaşligimiz qala көңелде Selametlik, bəxit, saf məxəbət Balqıb tırsın turmuş kugende Akan sular kebek ömür uza Arta qala yaşlik yılları Barıp gelir idek bir mizgilge Yok şulanın qaytır yolları Akan sular kebek ömür uza Arta qala yaşlik yılları Barıp gelir idek bir mizgilge Yok şulanın qaytır yolları Barıp gelir idek bir mizgilge Yok şulanın qaytır yolları Yok şulanın qaytır yolları Barıp gelir idek bir mizgilge Yok şulanın qaytır yolları Молодец, aferin Elbet. Rahmat Bir Vishnu. Naq bir yıl elek şoşundu jır bilan konsertlarımızı başlap jibergendik. Şular esке tushib ketdi. Yunusovlarning motor jırlarini sening motor ettirib boshqaruviga, bip alalaringga bizning karaoke apparatlarida o'z bahasi bor. Boramiz. Seksen jiydi. Boshar tugul bitaymi? Eyvat G'aybat 87 bal. Ilgarishga rahimit ali, shig'ali. Dus işler bir kubula ul Barsa da yaxşı barsa Yeneşede güne kalır Ağırlık ile kalsa Alıp barğan ağaçlarına Buluşmazdır evgine İpteşler bir kubulsa da Yakın dost bir evgine Alıp barğan ağaçlarına Buluşmazdır evgine İpteşler bir kubulsa da Yakın dost bir evgine Yakın dost yeneşe bulsa Kaygı yakın kil almaz Aralarga düşman tügel Jil davulda kir almaz Alıp barğan ağaçlarga Buluşmazdır evgine İpteşler bir kubulsa da Yakın dost bir evgine Ağırmandı zamanada Dostlukni saqlab qalu
yaxşı duz bulub qalu Ağı barğan ağaçlarga buluşmaz terevgine İpteşler bir bulsa da yakın duz birevgine Ağı barğan ağaçlarga buluşmaz terevgine İpteşler bir bulsa da yakın duz birevgine İpteşler bir bulsa da yakın duz birevgine İpteşler bir bulsa da yakın duz birevgine Aferin bek zor rahmet Elberişke senga rahim etip otur hele. Şundan da dostlarımız bulsun, köp bulsun. Direk bulsunlar, kirek bulsunlar, birge dost bulup, tatı bulup, batur bulup, yaşarga nasip olsun. Hem şu dostluk jırına da mana jırlağı ki, neşe bal koyar miken. 83! Eymet mi? 83 bal. Keyiflerini көтеріп жібере тұрған балалар алдыңыз қарыбірігізді. Енді міне 4 ойынға да нәтиже ясап, әзір қайсығыз неше бал жиды екен? Шуларны әйтер мезгіллер жетті. Достар, енді қайсығыздың неше бал жиып, нешенші орындар алырыны мен қазір сізге оқып кетем. 4-ші орыннан баштайық әлі. 4-ші орынды яулаған Эльвирашқа, Эльвир рахим етеді. 3-ші орынды яулаған біздің Алина, Айзолина, Алина, рахим ет. Енді 2-ші орынды яулаған ойыншы егітіміз, ол да болса біздің Фәнис Яким. Фәнис. Әміне 1-ші орынды яулаған абсолют жеңушіміз деп әйтіп та қойық әлі Альберт Мысауиров. Альберт, рахимет. Шығып бас әлематтыр еттіріп. Енді бірігізді бір шылмағыз барығызға да бек зор рахмет. 4-ші, 3-ші, 2-ші орын яулаған ойыншыларымызында біз бош қол білән жібермейбіз. Йылдыз Мұхамеджанов есіміндегі ательеден мақсус сертификатлар білән бөләклейбіз. Рахим етіп, қабыл етіп алығыз. Что такое авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность, персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мухамедяновой, улица Мавлютова, дом 42, офис 4. Әйінді бірінші орынды яулаушыға біздің мақсус Татмус ТВ каналынан шошынды сертификат білән бөләклейбіз. Альберт, достым, сені өзіңнің яратқан жырларыңны Татмус ТВ каналынан рәхәттәндіріп, көрсәту һәм көру мүмкіншілігі бар. Әлі олай ғана түгіл, біз сеңа 1-2 сөз айтып кетірге вақытта береміз. Аллаға шүкір. Зор рахмет ТМТВ каналына, мұна жырлауки передачасына. Чүнкі бик ша передача, бик рейтинглы деп әйтірге бұла. Һәм дә инде иң шәп алып барушы Рифат Зариповқа зор рахмет әйтесім келе. Әй, өзіңе рахмет енді, рахметтіңе рахмет. Қойлардан башыңа келді, менге рахмет әйтірге. Енді шыннан да достар, сіздің де әгер біздің білен шошуық сәхнеде өзіңізді сынап қарайсыңыз келсе, рахим етіңіз. Біз сізні құлаш жайып, төзімсіздік білен гіне күтіп тұрабыз. Бізде шул қадары қызық, бары тек жырларыңызны жіберге керек, фотоларыңызны юлларға керек. Рахим етіңіз, күтеміз.
Uçraşkanda gözlerime baramışsın Ella indi süyüğümni anlamışsın Yüreğim hazır yüreğim canım seni izler Mehabetten canlarıma davat gerek Yalqınında mehabettin yanım dirlep Yarattırdın başı gittin minin işler Yıllarımı da yüreğim seni yerin közler Barısın dip yaşayırek Tik bir gine kusal minga Ümitler bir tartılla bir canım singa Seyyüllerinin alıp mensin kokularına Şattır mine yüreğinin türlerine Yalqınında mehabettin yanım dirlep Yarattırdın başı gittin minin işler Yıllarımı da yüreğim seni yerin közler Barısın dip yaşayırek